Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam etemiz. Kitap Tecdidül İman деп атала. İmanды яңырту. Кайһы бер иманды арттыра торган эшләрне без санап киттек. Тыңлап утырыгыз, уйлагыз, ошо эшләрнең исмаһын берен үтәйме микән дип үзегезгә сорау бирегез. Менә бунда әйтелде. Кеше я берәй шәргый гыйлем алырга тиеш бит. Я Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм сираһын ентекләп өйрәнергә, укырга тиеш. Ислам диненең матурлыктарын, Алла Тәгаләнең гүзәл исемнәрен өйрәнеп, менә алагыз да берәй мәсәлән исмам китап, я берәй мухадара, лекция, берәй дәрес, ошо үзегезгә охшаган эшләрнең берен карайһыгыз бит. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм тормыш юлын өйрәнү турында әйттек. Был мөһим. Юкка без ислам дине нисек килгән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә ошо Алла Тәгаләнең нурын yetkерер өчен ни тиклем тырышкан, без аңлай алмаysак бит, әгәр өйрәнмәһәк Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм сираһын. Ләкин бәлки ниндидер кеше әйтер, ярай ул Пәйгамбәр, уга Алла Тәгалә үзе ярдәм иткән, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Җибрил, Ябраил фәрештә менән күрешеп йөргән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ул бит инде ябай кеше түгел. Менә без ябай кеше буларак нисек көчле мусламан була алабыз дип кемдер сорар бит. Моның өчен, кардәшләр, менә бунда шейх матур кәңәш бирә. Кираату сияри сәләфи салих. Изге сәләфтәрнең сираларын, тормыш юлдарын уку дип кәңәш бирә. Менә буны без эшләһәк, әлбиттә, был да иманды нык арттыра. Инна кираат сияри сәләфи салих касирати Аби Бакр ва Умар ва Усман ва Али ва сайри сахабати ва сияри табиин ва аимма قراءة التأمل وتدبر واتعاظ من أسباب زيادة الإيمان. Ошо сәләф салихтың сираларын уку, мәсәлән, Абу Бакр, Умар, Усман, Али радиллаһу анһу, шулай ук сахабаларның, башка табигиннәрнең, имамдарның уйланып, төшенеп, иттиаз, ниндидер вәгазь, гыйбрәт алып булдырһак, был да безнең иманга арттырырга, иманның артуына зур сәбәп. Кәмә кыйла, шигырьдә шундый сүзләр бар ди. Бер шигырьдә әйтелгән: "Каррир алайя хадисахум я хади, фа хадисухум яҗлул фуад ас-сади." Уларның тарихтарын миңа һөйлә, әй вәгазь һөйләүсе. Улар турасында хәдис, улар турасында һөйләү туттаган йөрәкте тазарта, шымарта. Менә ошо изге сәләф турасында һөйләшһәк, уларның тормышларын өйрәнһәк, был безнең тут баскан йөрәкләребезне шымарта. Ысынлап та был дөрес. Чөнки нисек менә улар пәйгамбәр булмаһалар да яшәгәннәр бит инде Коръән буенча. Һәм ысынлап та шугатым теге зур кәрамәттәр күрһәткәннәр. Кәрамәттәр ул менә мөгъҗизәгә барып җитмәһә дә бит, пәйгамбәрнең мөгъҗизәләре була. Ябай кешеләрнең кәрамәттәре була. Менә акылга сыймаслык шугатым теге тәкъвәле тормыш алып баргандары өчен Алла Тәгалә уларга ниндидер кәрамәт бүләк итә, күрһәтә бит инде тормышларында. Кәрамәт ул, кардәшләр, ул мөгъҗизәгә якын ниндидер күренеш. Мәсәлән, бик аз миктар ашап кына кеше яшәй ала. Я мәсәлән, берәй әйтәйек, төш күрә бит. Төшендә Алла Тәгалә уга ниндидер дөрес нәмәне өйрәтә. Менә кыскаһы карамат дигән ул мавзук, айрым без моның турында хатта мухадара яздыргайнык. Шуңа күрә изге сәләфтәрнең, башкортча әүлияләр дип әйтәләр бит инде, бөек мусламаннарның, изге кешеләрнең сираларын өйрәнергә тиешбез.
Ма раайту лил қалби анфа мин зикри салихин. Мухаммад ибн Юнус айтқан, йөрәк өсөн нығырақ файда китерә торган нәмәне белмәйем, салих изге кешеләр турасында һөйләшүдән башка дигән. Әлбәттә, бында тик уйларга кирәкмәй, тик ошо гына нәмә көслерәк, икенче нәмәләргә игътибар итмәйек дип. Юк, әлбәттә, ләкин был да мөһим. Кемдер, мәсәлән, тик Коръән генә өйрәнергә теләр бит. Әлхәмдүлилләһ, әгәр гарәпсә белә икән, уның күңеле ынтыла шуга, Коръәндән мөгъҗизәләрен, Коръән аяттарын теге төшенеп, нык-нык аңлап, шундый халәте бар икән, ул ошо юлдан барһын. Кемдер өсөн мына ябай кешеләргә ул изгеләрнең тормышы турасында һөйләү. Бында бер мөһим мәсьәлә, кардәшләр. Еш кына шул теге изге сәләф әүлияләрнең тормышы дип күп әкият язалар. Мына хак булыгыз. Нинди китапты һайларга, тикшерелгән хәбәр булһын, иснәде көсле, мына яхшы китаптарда бөек галимдар тарафынан язылган китаптар булһын, шуга һайлагыз. Юкка теге изге кешеләрнең караматы дип төрле әкияттар язылган нәмәләр бар, шулар менән алданмагыз. Артабан ат-тәэммүл фи аятиллахил каунiyya. Тәэммүл уйлану Аллаһ Тәгаләнең кәүендә, ягъни ошо барлыкта, йыһанда булган төрле теге мөгъҗизәләре турасында уйлану. فالتأمل في خلق الله من الأشجار والجبال والأنهار والبحار والأودية. Hanap китә инде. Алла Тәгалә яраткан, булдырган нимәләр бар? Агастар, тауҙар, йылғалар, диңгеҙҙәр, төрле вади, оазистар дип тәрҗемә итәйек. Вәс-сама вәл-ард, күк, ер, ан-нуҗум, йондоҙҙар, ал-ҡамар ва ғайриһа, ай һәм башҡаһы. Язиду фил иман. Был нәмәләр турасында уйланыу, шуларҙы өйрәнеү, ҡарау, уҡыу, был да иманды арттыра. Астрономия, мәсәлән, әгәр ҙур фән бит инде, ҡайҙа нинди йондоҙҙар, был кәүендә нимә генә юҡ, мана шуларҙы кеше өйрәнһә лә, ҡараһа ла, был да иманды арттыра. Бәл ләү тәәммәлә ал-инсану фи нафсиһи кайфа анна Аллаһа халаҡаһу фи ахсани тәҡвим. Хатта кеше үҙе тураһында уйланһа ла, Алла Тәгалә ни тиклем уны матур, тура, дөрөҫ сифатта, ҡиәфәттә яратҡан. Мана шуның турала уйланһа ла, кешенең иманы артасаҡ. Ва аля акмали хәл, иң камил хәлдә. Сәяҗиду зиядәтән фи иманиһи ва ҡувватиһи. Табыр ул үҙенең иманының артҡанын һәм көсәйгәнен. Кәмә ҡала Тәгалә, Алла Тәгалә әйткән бит инде. Ва фи анфусикум афала тубсирун. Һеҙҙең үҙегеҙҙә лә ти, Алла Тәгалә, ғәләмәттәр, мөғжизәләр бар. Афала тубсирун. Күрмәйһегеҙме? Ва ҡала Тәгалә санурихим аятина фил афаҡи ва фи анфусихим хатта ятабайяна лахум аннаһул хақ. Беҙ уларға күрһәтербеҙ үҙебеҙҙең аяттарҙы, ягъни мөғжизәләрҙе, фил афаҡ, төрлө офоҡтарҙа, ва фи анфусихим, үҙҙәрендә, хатта ятабайяна лахум, уларға билдәле булыр, асыҡ булыр, аннаһул хақ, бының хақ булғаны, ти Аллаһ Тәгалә. Валиллаһи фи кулли тахрика ва таскинатин абадан шахиду. Бында шиғыр юлдары китерелә. Аллаһ Тәгаләгә һәр бер хәрәкәттә һәм һәр бер сәкәнәттә, ягъни тыныс хәлдә, ниндәйҙер шаһитлыҡ бар. Һәр бер хәрәкәт, һәр бер тыныс хәл күрһәтә Аллаһ Тәгаләгә, шаһитлыҡ ҡыла. Ва фи кулли шәйин ләһу ая тәдуллу аля аннаһу вахид. Һәм һәр нәмәлә ти Аллаһ Тәгаләгә аят бар, тәдуллу, күрһәтеүсән, күрһәтеп торған, аля аннаһу вахид, уның берҙән бер булыуына. Был дөрөҫ, ысынлап та. Әгәр тирә-яҡҡа ҡараһаҡ, мына
хатта бер бәләкәй генә күҙәнәкте лә, клетка, күҙәнәкте ҡараһаҡ та микроскоп менән, йә планеталарҙы теләһәгеҙ ҡарағыҙ, тирә-яҡ нисек эшләп, бына сәғәт һымаҡ эшләй бит инде тирә-яҡта. Алла Тәғәлә беҙгә булдырған ошо бер оло ҙур низам, система эшләп килә. Бына был үҙе айырым бер мөғжизә. Бына шулар тураһында ла уйланһа, кешенең иманы артасаҡ. 19-нсы битте. Бөттөк.